М7 трассасында Түбән Каманы урап узатырган төзелешнең мөһим этабы старт алды. Белгечләр юлның өске катламын җәя. Хәзер эшләр икенче этапка күчте. Аның озынлыгы 24 километр. Эсседә дә, салкында да, М7 трассасында эшләр теләсә нинди һава шартларында тәүлек әйләнәсе диярлек бара. Иң мөһим этапларның берсе булып, юлның өске катламын җәю тора. Аның калынлыгы 11 сантиметр. Соңрак югарыдан тагын 2 катлам җәелә. Шулай итеп трассада 23 сантиметр өслек түшәлә. Материалларның сыйфатына шикләнергә урын калмый. Входной контроль, который отрабатывает все, будем говорить, качественных материалов, будем говорить, которые завозятся на объект. Һәр җирдә контроль урнаштырылды. Материаллар килүгә аның сыйфат күрсәткечләрен тикшереп ачыклыйбыз. Федераль трасса яхшы сыйфатлы материаллардан гына төзелергә тиеш. Биредә асфальт бетонны сыныйлар, төрле алымнар белән сыйфатын тикшерәләр. 12 сәгатьтән соң аның суга чыдамлыгын ачыклыйлар. Хәтта махсус мичтә яндырып та карыйлар. Должен соответствовать ГОСТу. М7 трассасын төзүдә иң яхшы сыйфатлы асфальт бетон материаллары гына кулланыла. Без лабораториядә аны төрле ысуллар белән тикшерәбез. Кат-кат сыныйбыз. Асфальт бетон шунда ук эшләп чыгарыла. Мини-фабрика тулысынча ихтыяҗны тәэмин итә. Аның җитештерүчәнлеге сәгатенә 250 тонна материал. Җитештерелә торган материал тулысынча трассага туры килә. Биредә транспорт тизлеген 90 чакрымга җиткерергә мөмкин була. Юл Түбән Кама белән дә тоташырга тиеш. Трассага Тынычлык проспектыннан өлгерергә мөмкин була. Әлегә муниципаль юлны кайсы оешма һәм нинди акчага төзиячәге генә билгесез. Примыкание будет Федераль трассаны төзүнең үз бюджеты билгеләнгән. Безнең муниципаль юлны салырга вәкаләтебез дә, акчабыз да юк. Моны экспертлар билгеләргә тиеш. Трасса һәм Шулман елгасы аша күпер салу Казанга юл вакытын кыскарта. Стратегик әһәмияттәге башка уңай яклары да бар. Трасса Түбән Камадан транзит транспортын читкә чыгарырга мөмкинлек бирә. Төзелешне 2024 елда тәмамлау планлаштырыла. Әлегә барлык эшләрдә график нигезендә бара. Алия Галиуллина, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама районы.